Сәлам, Әкрәй дускай! Чукырай туган, мин сиңа кулымны түгел, артымны да бирмим, белдеңме? Син узган ел мине рәнҗеткәнең. Минме? Әйе, нәрсә, депутат була алдыңмы, ә? Ну, Депутат. узармын әле минем яшьтә. Депутат булмак кирәгән икән име. Булып булмый алай ансат кына депутат җанкисәге. Булып булмый. Мин, гомумән, мин сине дуэльгә чакырып аттырырга тиеш. Нәрсә булды? Нәрсә булды, нәрсә булды? Соңгы тапкыр сайлаучылар белән очрашканда, син, мин синнән сорадым. Әйе. Ни өчен, дидем, сукырай туган, дидем, мин соңгы вакытта артык нык симерәм, дип сорадыммы? Сорадың, конечно. Вот. Син шуңа әйттең. Син, дидең, харам мал кебек күп ашыйсың, эш турында уйламыйсың, шуңа күрә симерәсең, дидең. Болай дидеңме? Ну, әйтсәм соң. Вот, менә мин шуларны кайтып хатынга сөйләгән ием. Хатын әйтә, нәрсә авызыңны ерып көлеп утырасың? Туганың, ди, сине дуңгыз дип атаган, диде. Менә шул дуңгыз дип атаганың өчен, менә тезләнеп гафу үтен. Үтенмәсәң, әнә мин малайларны чакырып, хәзер сине аттырам, белдеңме? Кара әле, А. Әкрәй, дустым, мин сиңа дуңгыз димәдем лабаса. Хәрәм мал кебек күп ашыйсың, дидем. Соң хәрәм мал нәрсә була? Хәрәм ризык дуңгыз була. Белдеңме, димәк, син мине дуңгыз дип атаганың. Юк, сез ялгышасыз. Мин сезгә дуңгыз димәдем. Дуңгыз дигәнең? Кара, кадерле иптәш, разве шул сүзләрне, кабахәт сүз, мин сезгә карата кулландым? Кулландың? Ой, кара, кичерегез. Менә беләсезме, мин ул сүзләрнеме Әйтергә генә түгел менә, уйларга да җиренем. Фу, дуңгыз! А! Менә, менә син мине тагын бер мәртәбә дуңгыз дип атадың. Юк, мин бит дуңгызның үзенә дуңгыз дидем, фу дуңгыз дим, уйларга да җиренәм дидем. Кая монда дуңгыз, кая монда миннән башка дуңгыз, кая? А? Син мине дуңгыз дип атадың, гафу үтен, Юк, кадерле иптәш! аттырам. Сез миңа дөресрәк, мин сезгә уйларга да җирәнәм дибез, дуңгызның үзенә дуңгыз, тфү, дуңгыз дидем. Син үзең колхозның корчаңгы кечкенә дуңгызы. Ә син? Беләсеңме? Ә син? Дуңгызлар арасында иң зур чучка. Мин чучка булсам, син менә теге урыс авылында сазлыкта аунап ята торган мескен корчаңгы, комбикормы күрмәгән мескен корчаңгы дуңгыз. Корчаңгы дуңгыз буласың килсә син мырык мырык. Ә син? Ә син үзең дуңгыз бар анда, 100 мең дуңгыз бар. Җир торган Ай Аллам! Каян килеп чыккан дуңгызлар болар? Әкрәй белән Чукрай абзарның капкасын ачык калдырганнардыр. Кая кертеп җабыйм да шашлык ясыйм әле.